Дуслар, юмор көнен кызыклы һәм туклыклы үткәрәсегез килсә, көндезге 11-дә TMTV каналын кушыгыз. Галиәскәр Камал театры актрисасы, Татарстанның атказанган артисты Миләүшә Шәйхетдинова һәм театр тәнкыйтьчесе Нияз Игламов канделаки рулеты һәм Корея рецепты буенча вок пешереп күрсәтәчәкләр. Димәк, шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.